Kozanның Темір yol вокзалы, Мәскәүдән башкалага яшь армиячеләр төбәк хәрби патриотлар хәрәкәте штабы җитәкчесе Александр Бородин кайтты. Кулында оборона министры кубогы. Наш подарок, дорогие мои друзья. Ура! Бу кубок республикадагы юнармия командасының 2022 елдагы эшчәнлеге нәтиҗәсе. Безнекеләр Россиядә беренче дип танылды. Соңгы 3 елда бу икенче җиңүләре. Каршы алучылар арасында Казанның Совет районы 161 мәктәбе яшь армиячеләре дә бар. Специальная конкурсная комиссия определила. Билгеле бер күрсәткечләр буенча махсус комиссия безнең бүлекне Россиядә иң яхшысы дип таныды. Киләчәктә юн флот, юн авиация йортларын булдырырга телибез. Бергәләп илебезнең ватан пәрвәрләрен тәрбияләргә ниятлибез. А родина одна — Россия. Динә Самитова яшь армиячеләр хәрәкәтенә 3нче ел йөри. Монда киләчәк һөнәрен дә сайлаган. Ул полиция хезмәткәре булырга тели. Әтисе һәм бабасы да хукук сагында торган. Юнармиянең яшь буынны тәрбияләүдә өлеше зур ди Динә. Юнармиянең әһәмияте зур. Яшь буыны тәрбияләүдә зур өлешне күрәбез. Ватанны яратырга шул хисләр уяна. Бүген яшь армиячеләрнең Татарстандагы бүлегендә 69 штаб һәм 1000-нән артык отряд бар. Алар 38 мең яшь ватанпәрвәрне тәрбияли. Цель – развивать дальше юнармию, чтобы развивался патриотизм. Максатыбыз юнармия хәрәкәтен алга таба үстерү. Ул күз аллауны киңәйтә, туган илне ярату хисен тәрбияли. Монда да эшлим, мәктәптә дә укыйм, бернинди авырлыгын күрмим. Яшь армиячеләрнең Татарстандагы бүлеге гомум Россия смотр конкурсында ел сайын катнаша. Быел бәйгедә илнең барлык төбәкләрендә чыгыш ясаган. Җиңүчене сайлаганда тормышка ашырылган проектларга, хәрби ватанпәрвәрлек юнәлешендәге эшчәнлеккә, яшьләрне иҗтимагый әһәмиятле акцияләргә җәлеп итүгә игътибар биргәннәр. Шулай ук төбәкләрдә юнармия йортлары булуны да исәпкә алалар. Татарстанда аларның саны 31. Алия Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.